Сәлем. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастының 2022 елда беренче чыгарылышы һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Яңа ел котлы булсын, хыялларыгыз чынга ашсын. Һәм бүген безнең подкастта Азатлык радиосы үзе. Без узган елга бераз йомгак ясап, киләсе елга кем әйтмешли иҗади планнарны барларбыз. Шулай итеп, миндә кунакта радионың баш мөхәррире Кәрим Камал, журналистлар Алсу Кырмаш һәм Ландыш Харрасова. Исәнмесез? Сәлам. Ничек сездә яңа ел кәефләре бармы? Яңа ел җитте дә менә инде. Яңа ел җитте. Бүген 1 гыйнвар. Бәйрәм үтеп тә китте инде. Алсу, рәхәтме? Кәефең ничек? Рәхәт, кәеф әйбәт. Без инде яңа елга аяк бассак та 2021 елны озатып, ул ел безгә нинди булды, дөньяда ул нинди булды, азатлык өчен, гомумән шәхси һәрберебезнең үзебез өчен нинди ел булды, Татарстан, Башкортстан халкына, гомумән бу ике республикага нинди ел булды дип сөйләшеп алырбыз. Кәрим, менә сезнең күңелдә, сезнең хәтердә 2021 ел нинди булып калачак? Минем өчен 2021 ел ул ни кызганыч, шул әлеге дә баягы зәхмәтнең, ковидның икенче тулы елы булды. Дөресрәге беренче тулы ел инде ул. 20 елда ковид чыккачтан без әле ничектер куркып калган идек. Күп нәрсә без үзгәргә мәҗбүр булды. Без яңа гадәтләргә күнегергә мәҗбүр булдык. Ә менә 21 елда инде ул ничектер бу ел миңа тиз дә үтеп китте, чөнки без инде күнеккән идек яңа гадәтләребез белән, һәм дә күнегү нәтиҗәсендә без күпмедер дәрәҗәдә элеккеге тормышыбыз ритмына кайталдык. Менә мисал өчен мин 20 елда, менә ковид чыккан елда, шул башлангачтан бер кайда бара алмадым, чөнки теләгем дә юк иде, мөмкинлегем дә юк иде дигән, чөнки илләр ябык иде. Хәтта Европа берлегендә дә илләр шунда ук шикләрен бикләп ябып куйдылар. Шуңа күрә 20 ел ул ниндидер бер үзенә күрә тоткында кебек, ий сагында узган кебек узып китте. Ә менә 21 елда инде без бу яңа кабул иткән гадәтләребезгә ничектер күнегеп, шуңа нигезләнеп сәяхәт итә алдык. Вакцина белән шактый гына зур бәхәсләр чыгаруга карамастан, бу вакцинация аша үтеп, үзебезне дә шушы яңа вазгыятькә ничектер көйләп, аның ярдәмендә сәяхәт итә башладым. Мин үзем ниһаять, минем өчен зур бер нәрсә, чөнки гомер буе ничектер сәфәрдә йөреп шуга күнегелгән. Ул тегенендер бер каприз да түгел, ул зарури бер ихтияҗ, чөнки кеше бер урында гына торып, бер нәрсә белән генә шөгыльләнеп, ул ничектер туя башлый, ниндидер бер сөрсенү килеп туа дип әйтәм инде. Сәфәргә чыгып керсәң, күзләрең ачылып китә дә, яңадан яңа энергия белән эшли дә башлыйсың, яши дә башлыйсың. Менә шул яктан караганда 21 ел ул менә шушы яңа тәртипкә, яңа вазгыятькә күнегеп үткәрелгән ел. Һәм ни кызганыч, без минемчә теге кайберәүләр әйтә бит инде, бу ковид кайчан да булса бетәр әле диләр, өметләнәләр, шуңа шул өмет белән яшиләр. Минемчә аның шактый элементлары хәзер инде киләчәктә калачак. Шуңа күрә теге бер яктан оптимизм, күңел күтәренкелеге әйтергә теләсәм дә, яңа чынбарлык белән яшәргә туры киләчәк. Белмим, яңа гадәтләр калачак. Ой, шундый нирәк булды бу, Кәрим? Пессимистрак әйбер булды. Юк, мин килешәм. Айтып утырадырым, чөнки башны дип селкеп утырадырым, чөнки ул яңа гадәтләр хәзер иске гадәткә әйләнәчәк. Ул битлек булсынмы, кат-кат кодлар тикшерү булсынмы, барсы да тормышыбызның бер өлешенә әйләнәчәк. Һәм ул безне дә үзгәртте бу ел. Менә нәкъ Кәрим кебек
грек режимда яшәдем, үзем дә быел. Пандемияның беренче елы ул курку елы иде. Әй, курку елы менә. Белгесезлек елы иде. Авырсак нәрсә булыр, якыннарым авырса нәрсә булыр дигән ел иде. Быел якыннарыбыз да авырды, үзебез дә кемнәрдер авырдык, югалттык та. Исән-сау яшибез үзебез. Менә минем узган ел быелга зур максатлар юк. Гадәттә бит инде моны эшлим, тигене эшлим дип белгеләп куясың якынча. Узган ел минем шул исән калу, туганнарым, якыннарым исән калсын дигән максат иде. Һәм максатка Аллага шөкер ирештек дип уйлыйм. Моннан соң да шулай булсын. Менә беләсезме, без соңгы елларда шуннан да бик матур яшәдек. Һәм аның кадерен дә белми башладык. Гәрчә, менә мондый алдагы елларга зур планнар кору гадәте ул минемчә элек бик булмаганда. Чөнки менә сез күз алдына китерегез, мин хәзер 90-80 елларны әйтмим. Атагын да элегрәк. Кешелекнең тарихы бит ул берничә мең, дистә мең еллыгаймы. Менә сез күз алдына китерегез, урта гасырларында 17-18 гасырлар. Ул чорларда илләр, дәүләтләр, җәмгыятьләр гомумән сугышсыз яшәмәгән. Юк кына нәрсәләр аркасында сугышлар кабынып киткән, кешеләр шунда үлгәннәр, аларны гаскәргә алганнар, югалып калганнар, күченгәннәр, куганнар, атып үтергәннәр. Без соңгы дистә елларда менә буларның барсында күрми яшәдек. Һәм ничектер бу комфортка шуганда күнектек, ки ул шулай булырга тиеш дип уйлый башладык. Гәрчә табигать ул үзенекен итә, һәм дә ковид менә яхшы күрсәтте. Кешенең ваемсызлыгы, табигатькә карата ваемсызлыгы менә шундый җаваплар да бирә. Табигать шулай җавап кайтара ала дигән фикерне минемчә без хәзер һәр заман күз алдында тотарга тиешбез. Кеше дә, кешелек тә менә бу янауларның һаман да реаль булып калуын аңлап яшәргә тиеш. Шул гына. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Татар башкорт дөньясына кайтканда нинди ел булды ул? 21-нче ел Татарстан өчен бигрәк тә, Башкортстан өчен ул элегрәк булган иде. Сәяси ковид елы булды дип уйлыйм мин. Чөнки аның беренче дулкыны асылда 2017 елда килгән иде. 18-дә, 19-да ул ниндер әзәзләп кенә чыгып алды. Ләкин катып инде менә нәкъ 21-нче елда бәрде. Ул да булса Татарстанның Русиядәге урынына бик каты бәрде ул. Һәм дә әлегә кадәр без Татарстанны иммунитеты көчле дип саныйдык, әйме? Шуңа вакцина кадатмаган иде Татарстан. Яңа вакцина кадатмады, чөнки алар менә хәзерге вакцинага каршы кешеләр кебек, аның кирәге юк, аның файдасын белмибез әле. Шуңа күрә әйдәгез, булай да әйбәт бит, карап карыйк, ничек булыр дип шулай килдек. Һәм дә ахыргы чиктә ул ковид китереп бәрде. Менә 21-нең нәкъ азагында бер атна чамасы элек Рөстәм Миңнеханов моны үзе дә танырга мәҗбүр булды, чөнки бу инде аның үз урынына китереп бәрде. Башта татар теленнән башлаганнар, татар мәктәпләреннән, мәгарифнең шулай микроблар җибәреп юкка чыгара алдылар. Һәм дә инде бу ахыргы чиктә Татарстан президентының урынына китереп бәрде. Әлбәттә, Татарстан президенты беренчедән ничек дип аталуы шуннан да асылда әллә ни зур әһәмияткә дә түгел. Икенчедән, анда утырган кешеләр Татарстанның шул иммунитетын яклатыр өчен әллә ни эш эшләмәделәр, дөресен әйткәндә, хакыйкатьне танырга кирәк. Һәм дә бер яктан караганда бу табигый нәрсәгә инде моңа кайгырып торырга, әйдәгез алга карыйк дип шундый арзанрак бер популистик шигырьдә күтәрүчеләр бар. Ләкин президент урыны ул дәүләтчелекнең бер символы иде. Байрагы кебек, дәүләт статусына ия татар теле кебек, парламенты һәм ниһаять республикасы кебек, ул татар эшенең зур символларының берсе иде. Һәм бу символны белә торып, махсус 21-нче елның азагында бәрделәр. Менә шушы 21-нче ел бәлки шуның белән дә истә калыр. Әйтүемчә, Башкортстанда моны иртәрәк эшләгәннәр, һәм дә Татарстан әле булганда Башкортстандагы югалту ул кадәр бик сизелмәде дә. Хәзер инде бу сизелә, чөнки бу Русиянең формаль булса да федерациядән турыдан-туры унитар дәүләткә әйләнүен күрсәтә. Һәм дә бу бердә яхшы күренеш, яхшы үзгәреш, яхшы тәрәккыят түгел.
Иртәрәк башланды миңа калса теге милли төбәк компонентын бетерү, бердәм дәүләт имтиханын урысча гына биртерү, бу теге 2017 елда татар телен кысу белән генә башланмады, бераз иртәрәк барды. Шул вакытта ук ниндидер шикләр куярга, ниндидер Мәскәүгә буйсынмауны күрсәтеп була иде, әмма хәзер инде бу мөмкин түгел. Хәзер инде яңа вәзгыять, нәрсәдән башларлар, атама сайлаудан башланырмы бу? Алар үзләренә исем табарлар, һәм ул урыннарын саклап та калырлар. Эш монда нинди исем белән алга таба баруда түгел бит. Татар эше, татар эше дип, зур татар эше, милләт эше, татар башкорт эше, ул башкортларга да шул дәрәҗәдә кагыла. Менә шушы үзенең бәйсез тәрәккый итү мөмкинлекләрен югалта бара, шул зур проблема. Әлбәттә, ул вакыт нәрсәдән башлангандыр. Латинга күчүне тыйдылар әйме, Ирак бераз гасыр башына карасак, шуннан башлангандыр. Ләкин әле барыбер ул чиракларда да без татар телен саклау өлкәсендә ниндер үзгәртелмәс дип әйтмим, чөнки һәр нәрсәне үзгәртеп була, ләкин үзгәртүе кыен булган ниндер киртәләр эшләп куеп була иде. Шул ук татар телен чын мәгънәсендә үстереп, аны теге формаль генә кишләп, урыс балаларын да кишләп татар телен укыту аша түгел, татар телен Татарстанда, Казанда бигрәк тә дәүләт эшендә куллану, җәмәгать эшендә куллануны кертеп, аны аннарсан кире кысып чыгару күпкә авыррак булган булыр иде. Бу эшләнмәде, һәм нәтиҗәдә менә шундый 21 елның вакыйгаларын без бик яхшы күрәбез. Ләкин бу һич кенә дә безнең сөйләшүнең ниндер бер шундый һаман да пессимистик баруына этәрмәсен иде, чөнки әлбәттә хәлне дөрес бәяләргә кирәк. Ләкин икенче яктан без ничек итеп моны тагын да һәр яман нәрсәнең уңаягы бик аз булса да, аны табып барбер шуны тегел сукранып утыруга гына калдырмыйча, ничек бу шартларда да без вазгыятны күпмедер дәрәҗәдә, аз гына булса да, күпмедер дәрәҗәдә позитив итә алабыз. Менә шул хакта уйларга кирәктер. Андай очраклар бар, минемчә, менә без хәзер бүген әле, белмим, киңрәк татар дөньясы турында да сөйләшербез, безнең хәзер ничектер күпмедер яшь буын татарлары бигрәк тә читкә киткәннәр әле һаман да мөстәкыйль фикерләү шартларында яши, һәм алардан шактый кызык кына продуктлар чыга дип әйтәм. Һәм менә бу пандемияда монда үзенең кертте, үз өлешен кертте. Ниндидер татар проектлары, телне яклау, телне саклау проектлары менә күтәрелеп килә. Үз чиратымда әйтә алам, мактанып, горурланып, Азатлык радиосының Әйдә онлайн проекты шактый гына ул матур гына башланып та китте, әле ковидка кадәр башланды ул. Ковид чорында инде ул үзенең кирәклеген күрсәтте. Шул мәгънәсендә, хәтта кай вакыт аның белән кызыксынучылар Азатлыкның үз эштәлеге белән түгел, нәкъ менә татар телен өйрәнү һәм өйрәтү алымнарын белер өчен шушы проекттан файдалана. Минемчә, Алсу ул аның белән турыдан-туры шөгыльләнә, шуңа күрә бәлки ул күбрәк тә әйтә алыр бу мәсьәләдә. Рәхмәт. Әйдәгә кадәр бер әйбер әйтәсем килә. Мин быел курыкмаска өйрәнеп киләм. Әле 100% юк, әле эшлим, мин үз өстемдә эшлим. Һәм өйрәнәм, чөнки бу пандемия сүзен ничә тапкыр әйтербез икән, Эльвира санарсың әле. Пандемияның беренче елы, әйтәм бит, курку елы иде. Бөтен нәрсә өчен курку елы. Быел ул куркуга пандемия гына түгел, башка сәбәпләр дә өстәлде, сияси сәбәпләр бар, башка төрле гомумән куркыныч әйберләр бар. Һәм гел нәрсәдәндер курыккач, тагын да куркынычрак әйбере өстәлә бара. Менә шундый һәм көз көне генә менә аңладым, куркырга ярамаганын. Курыкмас өчен төрле техникалар бар. Аларның берсе Кәримгә шалтыратып, янына кереп сөйләшеп алу. Нидер консультация кирәк булса, берәр әйтегез. Яхшынап, ниндидер белгән, ышанган кешең белән сөйләшеп алу, бөтен куркуларыңны сөйләп бирү һәм анда киңәш тә кирәкми, чөнки кем шик кеше нинди киңәш бирә ала, беркем киңәш бирә алмый. Син үзеңне аңларга тиешсең һәм шушы куркудан арына башлагач, башта бөтенләй башка урыннар бушый башлый. Башкачарак карарга әйтә алалар, күрсәтә алалар. Һәм ул продуктив була башлый. Ул бөтенләй башка әйберләр башына килә башлый. Иҗат итәсе килә башлый. Шушы ситуацияне башкачага әйләндереп, аннан ниндер файда күрәсе килә башлый. Һәм ләкин моңа да һәркем үзе килергә тиеш, һәм быел килгәндер дип уйлыйм. Һәм без Әйдә проектында бик яхшы, матур
яңа рубрикалар башладык быел. Аның берсе музыкальный татарский иде. Без аңа озак кына әзерләдек. Башка телләрдә музыка аша, җырлар аша телләргә өйрәтә. Безнең татарга кайсысы кызыграк булыр дип уйладык, эзләдек һәм таптык. Һәм беләсезме, нинди фикерләр килә, мисал өчен, почтага манда яисә телеграмгама. Теге җырыгызны җибәрегез әле, җылыйсы килә. Шуннан соң бер ара рәхмәт яуды, рәхәтләнеп җыладым, менә хәзер эшкә тотынам. Менә шундый безнең халык өчен, күпләр татарча сөйләшә алмаганнар өчен җырлар ул бигрәк тә күңелгә үтеп керә торган әйбер. Кеше шуңа тартылып, тагын татар теленә үзенең игътибарын яңарта, татар телен өйрәнәсе килә башлый. Һәм мин Азатлыкта инде менә 3 ел андый проект барганы белән бик горурланам. Киләсе елга да планнар бар, Алла бирсә. Шуңа күрә әйтәм бит, алга таба позитив күбрәк, дөресен генә әйткәндә. Бу Азатлык радиосында Татарча подкастның 2нче сезоны һәм без журналистлар Кәрим Камал, Алсу Кырмаш, Ландыш Харасова белән 2021 елга йомгак ясап утырабыз. Аннан соң чит илләрдәге татарлар дигәннән, зуррак татар милләте дигәннән, анда да быел шул кадәр кызыклы кешеләр белән табыштык, көтелмәгәндә. Менә мин гомумән бу кичкенә адымнар сәясәте дигәнне яратам. Кешеләр кайдадыр яшәп, мөһим түгел ул. Ниндидер районның авылында яшиме, яисә ниндидер Американың штатында бер авылында яшиме, Европада яшиме. Кеше күңелен биреп, белемен кулланып, ниндидер файдалы эшләр эшләп ята. Аңа кемдер аның турында язу да кирәкми, аңа күп дуслар да кирәкми. Шуннан соң әлбәттә аның дөньяга чыгасы киләдер әзгенә, кемнеңдер чыгасы да килми. Шунда бер сөйләшеп утырганда, көтелмәгәндә ниндидер шедеврлар чыга кешеләрдән. Менә без шундый кешеләрне таптык, без аларны үзләре теләсәләр танытырга тырышабыз. Теләмәсәләр, былай гына дус булабыз, барып бергә сөйләшеп кайтабыз, күңел ачып. Менә шундый кешеләр бар, шуңа күрә зуррак татар дөньясы ул шундый көчле һәм сәләтле, һәм киң, һәм яшь, һәм Ландыш та менә күп татар дөньясын яхшы белә, элеккедән белә, яшьләрне дә, олырак буынны да. Ландыш, менә чынлап та дөнья татарлары белән эшлисең, әйме. Төбәкләр татарлары белән бик күп эшлисең. Нинди нәтиҗәләр ясар идең син шушы соңгы елга? Мин менә элек нәрсә сизәм, дөнья татарлары күбрәк Казанга карыйлар иде. Хәзер аларда менә бу сүлпәнәгә бара. Мисал өчен менә Омский татарларында Каракүл авылында йортлар янды. Алар беренче чиратта менә ярдәмне татар авылы бит татарлар яши, Казаннан сорамады, Төркиядән сорады. Һәм аларга шул Төркиядәге татар авыллары булышты. Алар булыша башлагач кына Татарстанда әкрен генә кушылды дип әйтимсең. Миниханов күпмедер акча бирде, анда татарлар үзләре җыелышты. Менә шундый бер сизәм. Инде Казаннан көтмиләр нәрсәдер. Чит илдә күпләрнең Казанның үзенә ярдәм кирәк дигән фикер көчәя бара хәзер. Чөнки чит илдәге халык, алар барбер әйтәм бит, алар ирекле шартларда яшиләр хәзер. Һәм алар бөтенләй башка фикерли дә башлый. Бу илләргә килгәч, иленә бәйлендә, белмим, Төркиядә, Кытайда башкачадыр. Ләкин менә шул Европага, Америкага бигрәк тә инде киткән татарлар. Чөнки анда үзең селкенмәсәң, синең өчен бер кем эшләмәячәк. Үзеңә селкенергә кирәк. Һәм ул аннарсың үз тирәңнендә гаиләң өчен хәлләрне яхшырткачтан кеше зуррак мәхәлләләр турында уйлый башлый, татарлыгы турында уйлый башлый һәм ярдәм итү теләге дә туа. Быел танылган татарлар арасында безнең Алимә Сәләхетдинова исеме аерым тора. Ул ханым Канадада яши һәм татар балалары өчен онлайн мәктәп оештырган. Безнең балалар инде ничәнче ел укыйлар ул мәктәптә. Гомумән ул онлайн мәхәллә төзеде алар өчен, балалар өчен индер бер мөхит төзеде. Менә кичкенә адымнар сәнгате дигәннән инде кичкенәдән башлады ул. Менә 1-2 баладан үз балаларына инде асылда. Менә үз балаларына ничек татар телен мөхитен өйрәтим дигәннән башланган мәктәп инде бу. Бик уңышлы эшли, аның мәктәбендә иң яхшы укытучылар укыта. Хәзер аның максаты, безнең максат дип әйтәм мин, чөнки мин шул мәктәптәге әни буларак әйтә алам, балаларны чын тормышта очраштыру. Чөнки алар әзер, бик телиләр һәм инде кирәк. Чөнки моннан соң да очраша алмасак киләсе елларда инде. Аннар аларның игътибарын һәм бер-берсенә кызыксынуын дәвам итү авыррак булачак безгә. Ничек ирешә бу моңа? Бик авыр. Анда татарлар дигәндә
Һәр татарның менә нигезе бар, әлбәттә, татар тел, мөхит, ләкин төрле илләрдә яшәгәндә шул бер үк әйберләргә мөнәсәбәттә төрлечә була. Бигрәк тә хәзер чит ил белән Русиядә яшәгән татарлар арасында аерма зурая бара. Алима мәктәбе очраштыруы дигәннән безнең бит инде хәзер бар Финляндиядә шундый җәйләүләр эшләп килә, алар ел саен оештыралар үзләрендә, һәм шул ук бар Испаниядә. Татар гаиләләре оештыра торган җәйләүләр. Татар балалары өчен менә икесе ике бөтенләй аерма зур. Чөнки Финляндиядә анда бары тик татар теле, бары тик дингә игътибар бирәләр, менә Испаниядә уздыра торганның күбесе теге урыс телендә үзә, урыс мөхитендә үзә, татарлар да бик төрле һәм төрлечә оештыралар. Алар Юк. күбрәк булсын иде, алар төрлесе булсын иде. Төрлесе булсын, монда аларның аермасы шунда, кемнең өчендер ул бизнес проект, беләсезме? Кем өчендер күңел эше. Менә Алима мәсьәләсендә мин икедә шикләнмәй алам. Марат та, Алима да моны ничектер мәҗбүрият белән эшләмиләр, акча казану өчен эшләмиләр, күңел эше булганга күрә эшлиләр. Испанияга килгәндә анда инде без Азатлык радиосы булгач хәбәрләрне белеп торабыз бит. Анда менә элек син әйттең бит, элек Казанга карыйлар дип. Менә Казанга карап, Казан акча бирсә, ул акчага оештырабыз. Инде нинди формада оештырабыз, нинди телдә сөйләшәбез, нәрсә өйрәтәбез, кемнәр анда килә, ансын үзебез хәл итәбез дип. Казанча оештырылган проектлар, андыйлардан милләткә ни зур файда булмас дип уйлыйм. Ләкин хишуга, әгәрдә кемдәдер андый энергия бар икән, бергәләшеп, аларга ниндер эштәлекне яхшыртуга ярдәм итеп була. Шуңа күрә дә бу очракта алар бер-берсе белән чагыштырылып проектлар түгел минемчә. Монда бер эш пошаргыч әйбер бар, мәсәлән, шул ук Финляндия татарлары күбрәк төрекләшә, төрекләргә карый. Аларның кыйблалары ничектер Төркиядә күрәләр, шул ук мәсәлән Испаниядә урыслаша. Алар гомер буе Советлар берлеге бикләнеп яткан чакта аларның имамнары да Төркиядән иде. Төрек илчелеге белән дә, Төркия белән дә алар якын мөнәсәбәттә тордылар. Шуңа күрә алар өчен ул яңалык түгел. Әлеге дә баягы шул Казанның мискенлеген күрсәтә. Казан күтәрелсә, әлбәттә татарлар Казанга карый башлый. Казан инде менә шулай хәлсезләнсә, төшенкелеккә бирелсә, әлбәттә нишлисең. Хәзер бит менә Алсу дөрес әйтте. Ул анда үскән яшьләр белән читтәге татар яшьләре арасында аерма упкын дип әйтмим, ләкин ансы да бик мөмкин. Аерма шуннан да бар, чөнки илдәге идеология, хәзер Русиядәге идеология, ул ничектер теге артыгын әйтмәү, артыгын сөйләмәү. Бер үк фильмнарны карый алмау. Менә шуннан гына башлыйк. Бер үк фильмнарны карый алмый яшьтәшләр. Чөнки кайбер кануннар аркасында нәрсәдер тыела, яисә кайсыдыр күренешләр кисеп алына. Идеологик штамплар билгеләнә алган хакимият тарафыннан. Монда шул, ягъни шәпеп куялар. Бу фильм менә шул турыда. Хакимият әйткәчтән, син аны карасаң да, син хакимият фикереннән башка үз фикереңне әйтә алмыйсың, я әйтергә куркасың. Менә шул проблема бар. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Ландыш менә быел җан исәп узды. Татар иҗтимагый үзәге авыр хәлдә калды, ябылу алдында тора. Менә бу вазгыятьтә татар дөньясы никадәр актив булды, никадәр үз фикерен әйтә алды. Татарлар бит ваемсыз, битараф. Менә мисал өчен Кырым татарлар белән чагыштырганда, башкортлар белән чагыштырганда мин шуны сизәм, быел аеруча сизелде. Мәсәлән, Кырым татарларына анда тинтүләр узганда, бөтен Кырым татарлары җыелып киләләр, штрафлар салганда акчаларны бергә җыялар. Шул ук башкортларда, мәсәлән, Милли хәрәкәт активисты Фаил Алшынов булай штрафка тартылды. Аңа акчаны 1-2 көндә җыеп бирделәр. Безнең татар иҗтимагый үзәге Фәрит Зәкиев инде никадәр мөрәҗәгать белән чыкты, ярдәм итегез дип сорады. Беркем селкенмәде, исләре дә китми. Татарларның ваемсызлыгымы, битарафлыгымы һич. Кемдер әйтә, әле татарлар ул хәлгә төшмәгән дияләр, аның кадәр үк начар түгел диләр. Ул галәмәтләр, беләсезме, башка мөмкинлекләр калмаганда күтәрелә, кешенең үзара солидарлыгы, бер-беренә ярдәм итү теләге. Мисал өчен, шул ук татарларда, менә бар татарлардан ди түгел, дини мәхәллә дип әйтәм инде, инглизчә community мәсьәләсендә, дини фикердәшләр арасында ул бар бит, шул ук эзәрлекләнгән дини активистларны, аларның гаиләләренә ярдәм итү мәсьәләсендә татарлар, алар үзләренә бер-беренә ярдәм күрсәтеп яши барыбер.
ул теге бар милләт дәрәҗәсендә түгелдер. Татарларның күп өлеше ул совет елларыннан килә инде, теге автономия төзегәчтен татар автономиясе булган күрә Нарсың Татарстан булды, Казан күтәрелде, акча да булды, шуңа күрә Казанга карау, Татарстан ярдәм итәр, дәүләт ярдәм итәр дигән, әйдә дәүләт карасын дигән фәлсәфә белән яшәү татарда киң җәелгән. Сез беләсезме, бу ел хәйриягә күпме акча бирде гади халык, байлардан алып, уртача яшәгән кешеләргә кадәр, бөтен дөнья буйлап, Татарстанда да шулай. Дөрес, мохтаҗлар да артты, ансы да бар. Ләкин кешеләр бирә, кешеләр бик күп бирә, чөнки кыйммәтләр әз генә авышты. Нәрсә минем өчен мөһим дигән әйбер, кешеләрдә теге машинадыр, фатирдыр, күрәсең, алганнары алып бетерде, алмаганнары инде хәзер иң мөһиме ул түгел дип уйлады. Һәм шундый бар ул, татарда да бар ул андый ярдәмләшү. Теге дәрә ковид белән гафу булдырам. Ковид белән генә бәйле булгандыр дип уйлыйм. бәлки. Юк, сәяси яктан Диландышны әйткән аңлыйм мин, чөнки ул мохтаҗга азык бирү, акчалата ярдәм бирү ансы нормаль, ансы һәр халыкка хас. Ландыш әйткәне ул сәяси төсмер булган очракларда, шул Кырым татарлары мисал өчен, алар бит бик каты басым астында. Шуңа да карамастан алар курыкмыйча ярдәмгә дә килә, булыша да, тавышта чыгара кирәк икән. Башкортларда да ул күренде, чөнки Башкортстанда хәзерге хакимият башкорт мәнфәгатьләрен үзенә кирәккәндә генә куллана. Татарга каршы, Казанга каршы туруда кирәк булса аларны күтәреп чыгарып ала. Башкорт мәнфәгатьләрен шул ук Куштауны яклау өлкәсендәме? Я булмаса Урал арты районнарындагы инфраструктураны күтәрү мәсьәләсендә сүзен сөйли, эше юк. Шуңа күрә дә башкортлар алар инде анардан тәмам гарык. Шуңа да алар үз-үзебезгә ярдәм итмәсәк, безгә башка беркем дә ярдәм итмәячәк дигән күзлектән чыгып, солидарлык шуңа да аларда ныгый арта бара. Менә белмим, әгәр дә без сүзне президент атамасын бетерүдән башлаган идек. Хәзер инде чираттагысы Татарстанны бетерү булса һәм Татарстанны чыннан да республика буларак бетерсәләр, минемчә татар халкында да андый хисләр артачак. Чөнки аны менә 19-нчы һәм 20-нчы гасыр башларындагы тәрәккыятта күрсәтә, татар хәлленә ниндер бер дәүләт аша түгел, үзе хәлленә башлап, аннары соң инде ул матди генә түгел, мәдәни, рухи ихтиҗлар турында да кайгырта башлый. Гадәттә шул хас, белмим. Татар милләте ул чорга ничек килеп җитәр, анысы башка мәсьәлә. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Тагын бер теманы аласым килгән иде, безнең менә Алсу ул хатын-кызлар проектлары белән дә күп шөгыльләнә. Һәм пандемия ул хатын-кызларга басым ягыннан дип әйтимме, хатын-кызларга ниндидер йогынтысы ягыннан шулай җиңел булмады. Нинди әйберләрне тагын ачып салды пандемия. Сезне белән мин кайбер проектларыгыз да бар сезнең менә бу уңайдан. Безнең дә подкастта чыкты, берничә тапкыр чыкты, хәтта подкастлар да шушы темага башланган. Менә беләсезме, үземнең шаккатканыма әле дә шаккатамыйм. Мин бу хатын-кызлар проектларын 20 елдан артык күзәтәм бит инде. Кызыксынып, күңел эше дә минем эштә дә кулланам һәм үзем өчен дә. Менә 20 ел элек хатын-кызларның торышы бөтен дөньяда, аерым татарларны гына әйтмим, авыррак иде. 20 ел элек хатын-кыз оешмалары нык көчле иде. Аларга күп акчалар түләйдер хөкүмәтләр, халыкара менә Элястрада дигән оешма бар име, хатын-кызларны куллыктан, фахишәлектән чыгарга ярдәм итүче. Бу бер дә әллә кайдагы ниләр түгел, менә бу шелтәрләргә, җинаятьчел шелтәрләргә безнең кызлар да ләгә, үзебезнекеләр дә, татарлар да, дини тәрбия алучылар да, аңламса калсын, ул менә Төркия белән бәйле. Шуннан соң бер ара тынып торды, яисә мин китеп тордыммы, ул оешмалар күренми башлады. Мин уйладым, бәлки шуннан да яхшыргандыр булар дип, көч куллану кимегәндер, бәлки аларны җинаятьчеләрне тота башлаганнардыр. Хәзер яңадан китереп бәрде. Белмим, пандемия белән бәйлеме бу, юкмы бу? Бәлки менә гаиләдә көч куллану артуы бәйле инде, ансы билгеле, ансы безнең Татарстан, Башкортстаннар да раслады. Ул шын нормаль хатын-кызлар берсе дә, теге ирләре дә теге җинаятьчеләр түгел. Өйдә утыру бик авырга туры килде беренче чиратта хатын-кызларга. Менә бу халыкара оешмаларда хәзер җанланды.
чөнки эшләре артты. Бу димәк ки, үз илендә начаррак яши башлады хатын-кызлар, акча җиткерә алмый башлады, чит илләргә эшләргә чыгып китә башладылар. Чит илләргә чыгып китү инде билгеле, канунсыз җинаятьчел төркемнәргә эләгәләр, аларга ярдәм кирәк була башлады. Менә шундай әйберләрне күзәттем. Яңадан менә бу теманы яшерү башланды. Элекке заманнарда ничектер ачык итеп сөйләшәләр иде. Ә хәзер бу хатын-кыз эше, өйдә утыру, бала табу дигән әйберләр ишетелде. Менә ел ахырында гына Татарстан президенты да шулай диде, аның роле шул диде. Татарстан президентын татар ханымнары бик хөрмәт итәдер моңарчы. Менә шундай әйберләр ишетелә башлагач, бөтен глобаль Мин әйтәм, яңадан димәк ки тема күтәрелә, яңадан проблема арткан дигән нәтиҗәгә килдем һәм бу уңайдан менә яңа елда берничә кызыклы проектлар да чыгачак хатын-кызлар турында. Анда менә бу көч куллануның хатын-кызга гына түгел, аның балаларына, тирә-ягына ничек тәэсир итүе, гомумән ниндидер менә бу җәмгыятькә ничек тәэсир итү, ниндидер кемнеңдер үз кулын, үзенең холкын контрольдә тота алмау аркасында аны җавапка тарта алмаган җәмгыятьтә нинди менә бу ни кебек ташлар төшә бит Янартаудан. Менә шуның кебек бер цунами барлыкка килә. Менә шушындай әйберне күрсәткән проектлар булачак безнең быел. Ул барсы да татар ханымнары, чуаш ханымнары, мари ханымнары, бернинди теге еракка китәсе юк, әллә кайлардагы чит илләрдәге ханымнар түгел. Бу урында мин татар ханымнарының ханым оешмасы турында әйтәсем килә. Европада аның оештыручылары Германиядә Гөлнур Даутова. Гөлнур шушы 2 ел, 3 ел эчендә пандемия белән туры килде һәм Гөлнур икенче бәбиен табып өйдә утырды. Мин декретта болай гына утыра алмыйм инде диде дә, шулай итеп 2 ел эчендә бөтен дөнья хатын-кызларын, татар ханымнарын җыйды да куйды ул. Һәм бу шаккаткыч шундый нәтиҗә булды. Ханымнар бер-берсен белә. Анда Татарстаннан, Башкортстаннан, Сибирьдән, Маридан татар ханымнары бар. Анда төрле һөнәр ияләре, уңышлы хатын-кызлар, проблемалары булган һәм бездән, һәм шул ханым оешмасыннан инде киңәш сораган ханымнар бар. Ул оешма хатын-кызларга киңәш белән консультация, акчалата ярдәм итте бу 2 елда. Эшләрен югалткан хатын-кызлар булды, мөрәҗәгать иткән. Ниндидер, белмим, хөкүмәтләр эшли алмаган ниндидер эшне башкарып атты ул оешма. Белмим, аңа ул шулай дәвам итә алырмы, дәвам итсене. Шундый прецедент булды. Минем аңарча ишеткәнем юк иде шундый хатын-кыз оешмасы турында. Бу теге Аккалфак оешмасына, мәрхәмәт оешмасы бар бит әле Зилә Вәлиева җитәкләгән. Шуңа альтернатива инде. Сәргендәге татар хөкүмәте кебек. Әйе, анда сәясәт булмады, дөрес. Альтернатива түгел, чөнки тегеләр аларның берни дә эшләмәде, мин бүләк таратудан башка. Аккалфакның нинди эшен беләсез сез? Гафу итәсез, мин теге хөрнисем килми. Уфага барып грамота бирү, Төмәнгә барып грамота бирү ярый. Ул илдә хәзер барышчылык шуңа әйләнеп калды инде. Татар милли конгрессы җитәкчесенә артистларны татулаштырып йөри, башка эш юк, чөнки телебез чәчәк ата, президент яшәп килә. Менә шундый шартларда, фантасмагорик шартларда яшәүгә күчеп барабыз. Шуңа күрә кайвакыт аны теге хурлап түгел, юмор белән дә кабул итеп, шулай бәяләргә дә кирәктер. Алсу әйткән теге хатын-кызлар мәсьәләсенә килгәндә, ул әлбәттә ковид белән генә түгелдер дип уйлыйм. Бар дөньяда хәзер шундый мәдәни сугышлар бара бит инде, феминизм бер яктан, икенче яктан урыс җитәкчесе Русияны сәламәт консерватизм саклап калган бердән-бер урын дип атады һәм үзенең идеологиясе дип шул сәламәт консерватизмны алга сөрә башладылар. Шул мизгелдә Русия парламентыннан теге идәге көч куллану турындагы канун да югалды. Һәм бу Русиядә генә түгел, бу юнәлештәге регресс дип әйтер идем. Русиядә генә түгел, Төркиядә дә бара. Истанбул конвенциясе бар иде, хатын-кызларның хокукларын саклау турында. Истанбулда кабул ителде ул, ләкин Төркия үзе менә быел ул конвенциядан чыгуын белдерде. Шуңа күрә, шуңа нигезләнеп, менә бу сәламәт консерватизм дип аталган нәрсәгә нигезләнеп, көч куллану, тагын элекке кебек ирләр моның өчен кирәк, хатын-кызлар моның өчен кирәк дип сафсаталар сөйли башлау, минемчә менә шуңа бәйле. Ул мәдәни сугышлар бара хәзер. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2.
Отсы менә кайбер проектлар турында сөйли башлады. Кәрим, Азатлык яңа елда нинди максатлар куеп эшләячәк? Нинди планнар бар? Һәм гомумән планлаштырып буламы бүгенге көндә нәрсәдә булса? Яңа елда нәрсәләр көтәсез? Азатлыкның эшен менә Алсу әйткән бит әле сөйләшү барышында ук киләсе елда нинди нәрсәләр эшләргә планлаштыра идем, хәзер планлаштырмыйм дип. Ул эш катлауланды азатлык эшендә, чөнки тыңлаучыларыбыз ишетеп беләдер, укып беләдер. Без хәзер ят агент статусында һәм дә 21 елның декабрендә безнең белән эшләүче журналистларны да ят агент дип игълан иттеләр. Гомумән тулайым алганда илдәге атмосфера безне ничек тә булса кысрыклап чыгару, мәгълүмат чыганакларыннан кисү, шул эш бара. Шуңа күрә планлаштырырга бик кыенрак. Моны мисал итеп мин менә Олы ачлык 21-22 еллардагы ачлык турында без бик зур проект эшләргә уйлаган идек. 2 ел элек планнар кырдык, кешеләрен дә таптык, ләкин ковид башланды, әйтүемчә илләр ябылды. Аннары самага әле шушы ят агент проблемнары өстәлде һәм дә безнең хәзер ул зур планнарыбызны чынга ашырырлык мөмкинчелекләребез бик юк. Ләкин шуга да карамастан без ачлык темасын әлбәттә дәвам итәбез. Кичерәк булса да барбер нинди бер формада аны эшләрбез дип уйлыйм. Гомумән яңа проектлар дигәннән беләсезме? Безнең тыңлаучылар Азатлык радиосын инде күптән ишетеп беләдер, тыңлагандыр. Аның шактый бай һәм күренекле тарихы бар. Бер үк вакытта Азатлык радиосы ул бер генә түгел. Без асылда 3 проект. Азатлык радиосы үзе 5 ел элек без Идел Реали дигән проект башладык. Ансы урыс телендә һәм күбрәк региональ проблемалар белән шөгыльләнә. Һәм дә инде бүген сөйләгән Әйдә онлайн проекты. Менә без проектларны планлаштырганда шушы эш безнең эш тамырыбыз бар. Азатлыкның эш тамыры. Шушы тамырларыбызны истә тотып, иң мөһиме безнең өчен шул тамырларыбызны саклап калу һәм аңа даими су сибеп тору. Һәм дә шуның аша тыңлаучыларыбызны сыйфатлы мәгълүмат белән тәэмин итү. Менә без эшебезне 2022 елда да шушы юнәлештә дәвам итәчәкбез. Әлеге проектларны тормышка ашырырга ясын, иң мөһиме барыбызда исән-имин булыйк. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст 2 иде. Журналистлар Кәрим Камал, Алсу Кырмаш, Ландыш Харрасова һәм мин Эльвира Гарипова 2021 елга йомгак ясап, 2022 елга кайбер юнәлешләрне барладык. Бәхетле ел булсын иде. Сау булыгыз. Амин. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.